Xeyirli kеш Müslim televideniyesinde яңалыклар чыгарылышы бүгін sizne мен Рәмилә Сәләмова сәләмлим. Узып бару шатнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Басу кырлары ни хәлдә? Авыл хуҗалыкларындагы басуларына тикшерү чарасы үтте. Балалар тормыш мәгънәсе. Җирлегебез халкы балаларны яклау көнен зурлап бәйрәм итте. Тизрәк, биегрәк, көчлерәк. Яшьлек спорт комплексында медицина хезмәткәрләренең республика спартакиадасы узды. Ә хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Ел сайын Сабантуй алдыннан махсус комиссия чәчүлекләр торышын карый. Нәтиҗәләре исә Сабантуй бәйрәмендә игълан ителә. Бүген район башлыгы җитәкчелегендәге махсус комиссия басу кырларда булып чәчүлекләр торышына бәя бирде. Район башлыгы җитәкчелегендәге махсус комиссия чәчүлекләр торышын карады. Комиссия составында авыл хуҗалыгы белгечләре һәм аксакаллар эшләде. Алар бертөкле кузаклы культуралар чәчелгән басуларның чисталыгын, үсентеләрнең торышын карады, ни дәрәҗәдә дымгат уенуын күзәтте, хуҗалыклар эшчәнлегенә бәя бирде. Чәчүлекләрнең куелыгы әйбәт. Менә аларның торышына килгән вакытта кайсы җирлектә яңгыр яуган, анда чәчүлекләр әлбәттә әйбәтрәк. Һәрбер басуда да тиешле тирәнлеккә күмелгәне, тиешле күләмдә семинар чәчелгәне, кешенең зур хезмәте сразу сизелеп тора. 8 градустан 11 градус хәллек минус суыклар төште 3 көн рәттән. Бу инде шулай зыян салды. Безнең инде 3000 гектар рапсны кире бузып чәчәсе булды, 3000 гектар үлеп бетте. Шулай инде уҗым культураларына, пишән көпьеллык үлән культураларына зыян салды. Анда инде теге бузып чәчү булмады, но теләгән уңышны алып булмаячак. Быел җирлегебездә яңгырлар сирәк ява, бу чәчүлекләр торышына да тәэсир итә. Азмы күпме яңгырлар булган хуҗалыкларда чәчүлекләр торышы да яхшырак. Бу яктан Туган Экограф фирмасына бәхет елмайган. Бүгенге көндә инде бөтен тәрбия эшләрен алып барабыз. Язгы культураларның гербицидный обработкасын тамамладык. Көзге культураларда бүгенге көндә инде яфрактан тукландыру эшләрен алып барабыз. Комбагышта химзащита тоже ниләргә чүпләргә каршы эшләнеп бетте. Бүген менә төнне елына күрә инде өмет бар. Яңгыр көтәбез. Гел яңгыр яумаган җирләрдә дә карадык. Кешенең фермерның инде ул менә кеше кулыннан килгән әйбер башта ташланган, агуланган әйбәт орлык салынган. Инде алар һәр менә чүпләргә каршы эшкәртә алып баралар. Шуңа күрә менә җәйге яңгырлар әзрәк булса, киләчәктә менә һава торышы шундый корылык дәвам итмәсә, безнең әле җитәрлек күләмдә ашлык алырга мөмкинлек бар. Соңгы көннәрдә явым булуы игенчеләрнең кәефен күтәргәндер. Ни әйтсәң дә күпме хезмәт куеп, тир түгеп үстергән икмәктән мул уңыш аласы килә бит. Игенчелек белән шөгыльләнүчеләр өчен бу бердән-бер керем чыганагы да. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. 31 май көнне Мөслим районында эш визиты белән Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры урынбасары Юлия Абдреева булды. Районыбыз кунагы район картлар һәм инвалидлар йортында узган ремонтны бәяләде, аның эшчәнлеге белән танышты. Шулай ук Юлия Абдреева гражданнарның шәхси сорауларына җаваплар бирде. Юлия Абдреева Моя халыкка социаль хезмәт күрсәтү комплексы үзәге, хезмәт һәм мәшгульлек үзәге районның картлар йорты эшчәнлеге белән танышты. Пожелание для района, наверное, еще больше все-таки увеличить охват людей пожилого возраста, потому что район при всем благополучии, численность населения здесь стареет, и больше остаются пожилых, молодежь уезжает в другие города, населенные пункты, и органы социальной защиты в первую очередь должны обеспечить качественный уход и, понятно, помощь, поддержку для вот этой категории граждан. Социаль яклау, хезмәт һәм мәшгульлек үзәгенә караган министрлык һәрдаим безнең райондагы булган өлкәннәргә, балалы гаиләләргә үзенең игътибарын биреп тора һәм шул уңайдан инде ел сайын халыкны борчыган сорауларны күтәреп, инде кабул итү оештыралар инде һәрдаим безнең шушы булган килеп туган проблемаларны хәл итәргә, уңай якка хәл итәргә кул сузып торалар. Кунак учреждение территориясын һәм бинаны карап чыкты. Биредә яшәүчеләр һәм интернат йорт хезмәткәрләре белән аралашты. Аларның фикерләрен тыңлады. Юлия Ивановна биредә үткәрелгән капиталь ремонтка югары бәя бирде. Өлкәннәрнең яшәү шартлары, социаль реабилитация һәм сәламәтләндерү бүлмәләре белән танышты. Мөслим картлар һәм инвалидлар йортында ремонт эшләре башкарылды. Өлкәннәрнең бүлмәләре ремонтланды. Акт залы, реабилитация бүлмәсе, санитар бүлмәләр,
Учреждение тагында матурланып, тагында яктырып калды. Өлкәннәргә дә бик ошады бу ремонт. Подряд организациясе эшләп чыккан ремонтларны сыйфатлы башкарды. Интернатта чисталык һәм пөхтәлек күзгә ташлана. Өлкәннәрнең бүлмәләре зәвык белән эшләнгән. Ашханәдә гаилә мөхите, җылылык. Гомерләренең узакларына кадәр ятакка, инвалид коляскаларына беркетелгән булсалар да, тормышка мәхәббәтләре кимемәгән өлкәннәрнең. Безнең конкурслар бик әйбәт, бик бәхетле, бик рәхәт кенә яшибез. Бөтенесе берлеге. Менә министры килеп китте. Ул безнең яшәеш белән танышты. Бөтенесе әйбәт, бөтенесе тәртипле, бөтенебез тәүфыйклы, бәхетле һәм бик матур, бик әйбәт кенә яшибез. Район хакимиятенең актлар залында Юлия Ивановна гражданнарны шәхси сораулар буенча да кабул итте. Соңыннан кунак үз ведомствосына караган хезмәт коллективлары белән алда торган вакыйгалар, көндәлек эшләр һәм киләчәккә планнар турында әңгәмә кырды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 2023 елның 2 ярты еллыгына газета журналларга шул исәптән авыллар сельские огни газеталарына язылу кампаниясе бара. Июнь айы редакция коллективы өчен киеренке чор. Газета безнең алдагы ярты еллыктагы тиражын хәл итә торган ай. Укучыларыбызга тагын да якынаю, аларның проблемаларын уртага салып сөйләшү өчен редакция коллективы Яңа Усы авылындагы булып кайтты. Редакция коллективын Яңа Усы авылындагы әбүнәчеләребез керәшен җырлары белән каршы алды. Очрашуыбыз бик эшлекле шартларда узды. Тәнкыйть тә, мактау сүзләре дә, тәкъдимнәр дә ишеттек. Авылыбызда инде авыллар газетасын бик яратып укыйлар. Китап укырга кергән иң беренче кеше авылларын ала. Карап чыга, һәр вакытта да авылларын карап чыкмыйча калмыйлар. Бик яраталар. Һәр бер сәхифәгезне дә укып баралар. Газетабыз әле бүген дә укучыларын татар һәм рус телендә мәгълүмат белән тәэмин итүдә үз миссиясын башкара. Нинди генә заманнарда да аңа тугры калган, әле хәзер дә яратып укучылары булган вакытлы матбугат ул. Чыгышлары бик ошады. Нәрсә әйтим инде, эшләрендә уңышлар телибез. Әле без аңламаган әйберләр күп булган икән. Шуңа кыйммәт дибез. Кыйммәт түгел икән ул. Матбугатны белеп торырга кирәк. Газеталар бик матур чыга. Аннан соң минем бер фикерем бар. Үзебезнең фольклор ансамбле турында тарихын язып, карточкалары белән информация бирәсе килә. Авыллар газетасын безнең авыл халкы бик яратып яздырып ала. Без дә гаиләбез белән язылабыз. Ирем иң беренче авыллар газетасы килү белән район яңалыклары белән танышып чыга. Аннан калганнан соң гына гәҗит минем кулга эләгә әле. Мәләтамак авылында яшәүче Габдуллахат Абдуллин газетабызга тугрылыклы булган даими әбүнәчебез. Ул гомер буена Кызыл Октябрь колхозында от караучы булып эшләгән. Газетабыз белән 1 яшьтә булган Габдуллахат абзый 92-сен тутырганда да әле газетабызны күзлексез укый. Анда чыккан кайбер мәкаләләрне кадерле ядкәр итеп саклый. Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы булган Мөслиминформ бүгенге көндә радио, телевидение, газетаны үз эченә алган, интернет җилтәрендә сайты, социаль җилтәрләрдә үз төркемнәре булган масса күләм мәгълүмат чарасы буларак үсә. Шулай да газетабызның төп үсеш чыганагы булып газета кала. Газетабызда басылган материалларның тулы версиясын бары газетабыздан гына укып була. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Кояшлы Ыкъял паркында җәүлеләргә яшел урам исеме астында асфальтта рәсем ясау бәйгесе узды. Конкурс балаларда юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүгә аңлы мөнәсәбәт тәрбияләү, балаларны иҗади потенциалын үстерү максатыннан оештырылды. Бәйгедән Лилия Шәймиева репортажы. Игътибар балалар профилактик чара кысаларында үткәрелгән бәйгедә район мәктәпләреннән 8 яшьтән алып 13 яшькә кадәрге 60 бала катнашты. Бу конкурста укучылар бик теләп катнашалар. Бу инде чыннан да бик кирәк. Шуның белән алар юл йөрү кагыйдәләрен дә тагы бер тапкыр кабатлыйлар. Мин инде телим барлык балалар да җәйге ялларын исән-имин үткәрсеннәр иде. Әлеге конкурс инде безнең балалар каникулга китәр алдыннан шушы юл йөрү кагыйдәләрен тагын да ныграк үзләштерсеннәр өчен уздырыла. Бәйгенең җәйге каникуллар алдыннан үткәрелүе очраклы түгел. Юлларда балаларның иминлеге беренче чиратта булырга тиеш. Моны даи инспекторлар да кисәтә. Әниләре, әтиләре эштә булганда балалар велосипедтар белән, скутерлар белән чыгып китәләр. 14 яшы тулмаган балаларга һәм 16 яшы тулмаган балаларга скутер белән велосипедтар машина йөрү юлларында йөрергә тыела. Әти-әниләре балалар скутерлар, мотоцикллар сөрөй дип,
Alarning o'zlarining yashayana to'g'ri kelgan velosiped ham mototsikllar nasibnari. Скоро будет у нас летние каникулы, так что мы должны эти правила дорожного движения соблюдать. Resim yasaganda eli resim gene yasamılar bit şu vakitte yol yürü kaidelerinde kavatlılar. Ol bizning için bik de kerakli faktor. Çünkü bizning ol vakitte jeykini hazır balalarını bitindi. Uramga çıkarıp jiberdik. Jeykini onlarını korovçu da yok. Yarılayında kışkene okutuvchilar gelip qarap turalar. Şuna göre yol yürü kaidelerini bilib bik kerak. Балалар асфальта җәяүләренең һәм машина йөртүчеләренең үзара хезмәттәшлеге темасына рәсемнәр ясады. Мин төп пассажир, безнең дустыбыз светофор, куркынычсыз зебра, юл билгеләре безнең дусларыбыз исемле номинациядә җиңү яулаган балаларга юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Мөслим һәм Сарман районнары бүлегеннән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Игътибар балалар профилактик ойлы кысаларында 1 июнь балаларны йоклау көне уңаеннан бала төп пассажир исемле профилактик акцияда үткәрелде. Кичкенәләр куркынычсызлык кайышларын даими кулланырга һәм балаларны автокреслода йөртергә дигән өндәү белән чыкты. Чара барышында транспортта балаларны йөртү кагыйдәләре тикшерелде. Районның ЮХИДИ бүлеге җитәкчесе Феликс Магданов һәм юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Сорман һәм Мөслим районнары буенча җитәкчесе Алсу Сиддикова кагыйдәләрне төгәл үтәгән шоферларны тәбрикләп бүләкләр тапшырды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Олға тама, жейнің 1 көне 1 июньдә дөньяның иң матур бәйрәме билгеләп үтелә. Халыкара балаларны яклау көне нәниләргә кызыклы уеннар, төрле чаралар белән истә кала. Районыбызда әлеге бәйрәм уңаеннан оештырылган чаралар һәр елдагыча гөрләп үтте. Балалар гына түгел, күңелендә сабый булганнар да рәхәтләнеп ял итте. Чарадан безнең репортаж. Бу елны балаларны яклау көненә багышланган чаралар яшьлек спорт һәм сәламәтләндерү комплексы территориясендә узды. Балалар өчен бай эчтәлекле күңел ачу программасы чараның кунаклары Чебурашка, Былтыр һәм Шүрәле катнашындагы театральләштергән күренештән башланды. Сез әтиәниләрне тыңлыйсызмы? Молодцы, менә сез әтиәниләрне тыңласагыз, алар да сезне матур иттереп карап, саклап, яратып, тәрбия биреп сезне шын илебезнең патриотлары, самый матур кызлары улар иттереп үсерсез Алла берсә. Şeyini менә шундый балаларны яклау көне бәйрәмнән башлап җибәрәбез. Бу балачак бәйрәме инде. Бу балачак бәйрәме безгә тагы бер тапкыр улларга, балаларның балачагы, матур вакытлары имин булсын, матур үтсен, күңелле үтсен дигән әйберне безгә табыр кат, ассызыклый табыр кат безгә билгели. Бәйрәмне һәр вакыттагыча бүләкләү мизгелләрендә бизәде. Балалар Ил-Ньюс республика фестивалендә төрле номинацияләрдә җиңүчеләрне кутладылар. ГТО нормативларын алтын билгегә бирүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Чарада концерт номерлары белән сәнгать мәктәбендә укучы сәләтле балалар гына түгел, чарага килгән кунаклар да катнаша алды. Иң элек балалар, аларның әти-әниләре алдынгылар хәрәкәтенең флешмобына актив кушылды. Без алдынгылар хәрәкәте активистлары безгә балаларны яклау бәйрәмендә катнашабыз. Без әзерләгән флешмобка балалар, аларның әти-әниләре дә бик теләп катнашты. Барысы да бәйрәм белән. Мәйданчыкларда осталык дәресләре узды. Профессиялар белән танышу мөмкинлеге дә бар иде. Яшь фермерче майданчыгында балалар бал аерту үзенчәлекләре белән танышты. Агромастер җитештерү компаниясе тәкъдим иткән трактор белән һәр бала фотога төшәргә ашыкты. Хәтта сыйпап караучылар да булды. Янгыннарны кисәтү кагыйдәләре, янгын сүндерүчеләрнең киемнәре, эзбаплары белән балалар яшь янгын сүндерүче майданчыгында танышты. Мөслим янгын сүндерү хезмәте бүлеге күп балаларның хыялын чынга ашырды. Кызлар һәм малайлар янгын сүндерү машинасына утырып карады. Мин пожарный машина астына менеп карадым. Анда безгә сызгыртып күрсәттеләр. Мин шофер буласы килә. Доктор Айбалит майданчыгында балалар ашыгыш ярдәм күрсәтүчеләрнең аптечкасында һәр вакыт булучы матдәләрнең исемнәрен белде. Бәйрәмдә спорт белән бәйле чаралар да булды. Спорт сөючеләр күңелле стартларда катнашты, ГТО нормативлары тапшырды. ГТО нормативлары безнең инде 6 яшьтән 12 яшьлек балалар тапшыра. Отжимание ясыйлар, наклон вперед ясыйлар, соңыннан озынлыкка сикерәләр, җегетләр турникка күтәреләләр. Бик уңышлыгына матур итеп чыгыш ясыйлар балалар. Сәнгать мәктәбенең рәсем бүлегендә укучылары натюрморт ясау буенча осталык дәресе күрсәтте. Үзәк китапхана хезмәткәрләре дә чарага бик җаваплы әзерләнгән. Безнең һәр елдагыча үзәк китапхана хезмәткәрләре шушы бәйрәмдә бик актив катнаша. Быел да без үзебезнең китапханәчеләребез белән китаплы алан, китаплы тәнәфес аланы ясадык. Безнең инде балалар бу аланга
бик яратып киләләр. Үзебезнең яратып укый торган китапларын күргәзмәгә чыгардык. Дүрт аяклы дусларыбыз белән дә аралашу каралды. Балалар да, әти-әниләре дә атка бәйләнгән арбага утырып мәйданда сәяхәт ясады. Балаларны яклау көне сабыйлар өчен генә түгел, өлкәннәрнең игътибарын балык булмаганнарның проблемаларына җәлеп итү өчен билгеләнгән. Балаларның хокукларын һәр вакыт истә тотсак иде. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Дәүләт имтиханнары мәктәп тормышында ел сайын кабатлана торган вакыйга. Шуңа да карамастан, һәр елны чыгарылыш сыйныф укучылары өчен ул зур сынау булып тора. Укучылар аттестат алу өчен мәҗбүри имтиханнардан беренче булып, һәр елдагыча рус телен тапшыра. Укучыларның әзерлеге, аларның хис-тойгылары турында корреспондентларыбыз белеште. 11 сыйныф укучыларының кайберләре өчен имтиханнар 26 майда ук башланды. Бу көнне алар география, рус әдәбияты, химия буенча имтихан тапшырды. Бүген исә укучылар аттестат алу өчен мәҗбүри булган предметларның берсе рус теленнән сынау уза. Имтиханда безнең 56 укучы катнаша, 6 район мәктәбенең. Имтиханның дәвамлыгы 3 сәгатьтә 30 минут булачак. Үзгәрешләр юк. Бернинди үзенчәлекләре дә юк быел имтиханнарның. Гадәттәгечә үтә торган имтиханнар. Районыбызның имтихан кабул итү пункты булган Муслим лицее ишек алдына көн сайын диярлек я 9-нчы, я 11-нче чыгарылыш сыйныф укучылары җыела. Һәрберсе имтиханга керү өчен борчылып үз чиратын көтә. Бүген икенче имтиханымны бирәм, 26 май көнне географиядан бирдем. Бүген рус теленнән бирергә җыенам, Алла берсә. Әйбәт кенә язып чыгарга иде, географияны да әйбәт кенә яздым дип уйлыйм. Biz класс белән атна сайын консультацияларга йөрдек. Безнең укытучы Чулпан Алмазовна, ул көчле укытучыларның берсе. Шуңа да без ышанып калабыз, экзаменнарыбыз бик әйбәт булыр дип. Имтиханны уңышлы тапшыруда мәктәп укучысының белеме генә түгел, психологик халәте, кәефе, үз-үзенә ышанычның ныклыгы да зур әһәмияткә ия. Балаларын сынауга озатырга кайбер әти-әниләр дә килгән иде. Бүген олы кызыбызны беренче имтиханга кертеп җибәрдек. Дулкынлану кичерәбез. Балаларга барысына да уңышлар телибез. Белемнәрен кулланып, яхшы балаларга bütün imtihanlarında берип чыгуларын теләп калабыз. Барлык әти-әниләр исеменнән шушы теләкләрдә калабыз. Аттестат алу өчен рус теленнән бирелгән имтиханда ким дигәндә 24, ә үрнәк аттестат өчен 70 балл җыярга кирәк. Имтихан нәтиҗәләре 16 июньнән дә соңга калмыйча билгеле булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Каникуллар башлануына карамастан укучылар өчен төрле кызыклы чаралар оештырыла. Узган атнада Муслим гимназиясе укучылары халыкара космос станция космонавтлары белән туры элемтәгә чыкты. Гимназистлар космонавтларга сораулар бирде, туры элемтәдә җаваплар алды. Тулырак киләсе сюжетта. 10 минутлык радио элемтә сеансы вакытында укучылар космик станциядә туклану, космонавтларның көнкүреш тормышлары, космонавтиканың киләчәге турында сөйләште. Укучыларның сорауларына командир Дмитрий Петелин җавап бирде. С вами на связи Международная космическая станция, космонавт Дмитрий Петелин. Готов ответить на ваши вопросы. Укучыларда астрономия фәненә мәхәббәт уятыр өчен эшләдек. Һәм инде шушы чараны оештыруга безгә Азнакай шәһәреннән килгән шушы радио элемтәләр белән кызыксынган кешеләр ярдәм итте. Чараны оештыруда Ринат Вәлиев җитәкчелегендәге Азнакай радиостанциясе белгечләре дә катнашты. Алар астрономия фәне белән кызыккан, чарага килгән укучылар саны шактый булуына сөенде. Я занимаюсь видом спорта радиосвязь и последние 5 лет провожу связи с космонавтами. Это у нас будет 12-й сеанс с космонавтами. Радио элемтә сеансы компьютерлар өчен махсус арбитрон программасы аша үтә. Әлеге кушымта ярдәмендә теләгән һәркем халыкара космос станциясенең кайсы вакытта нинди җирлектән үтүен белергә мөмкин. Космонавтлар белән очрашудан укучылар бик канәгать калды. Безнең мәктәптә астрономия дәресен бик яраталар. Без шул мероприятие турында белгәч, без бик сөендек. Һәм дусларыбыз белән бергә сорауларны әзерләндек һәм космонавтларга аларны бирдек. Күп сораулар бирдек. Мин үзем космонавтиканы киләчәктә ни көтә соравын бирдем. Миңа МКСның капитаны Дмитрий Петелин җавап бирде. Астрономия фәне уку программасына 2017-2018 уку елында керде. Укучылар хәзерге заман ачышларына һәм галәмне өйрәнүдә алга киткән технологияларны белүгә аеруча игътибар итә. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.
Муслим сәнгать мәктәбе чыгарылыш сыйныф укучылары белән саубулашты. Чыгарылыш кичәсендә конкурс-фестиваль җиңүчеләренә мәктәп директорының рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Халык һәм тынлы уен кораллары, фортепиано, театр, рәсем һәм бию сәнгате бүләкләрен тәмамлаган 39 укучыга дәүләт үрнәгендәге таныклыклар тапшырылды. Чарада район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Ул балаларга алдагы тормыш юлында уңышлар, иҗади биеклекләр теләде. Балаларны тәбрикләргә ата-аналар да килде. Алар сәнгать мәктәбе коллективына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Узган атна чара вакыйгаларга бай булды. 28 май көнне Чик сакчылары көне билгеләп үтелде. Чик сакчылары гаскәрләре төзелүгә 105 ел булды. Чик сакчысы булып хезмәт иткән райондашларыбызны һөнәри бәйрәмнәре белән район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрикләде. Бәйрәм мемориаль комплекста Чик сакчылары хөрмәтенә куелган монумент янәшәсендә үтте. Истәлекле урынны Чик сакчылары 2 ел элек ясады. Бу көнне обелиск янында фотога төшүчеләр дә күп булды. Күтәренке күңел белән ватаныбызны сакладык. 84-86 елларда Читинский область Сретенский пограничный отрядта Совет тимендә Кытай границасында Совет тигән самый заставада. Меня сразу килгән пограничник должен быть тонким, звонким, прозрачным дип. Шуңа аңлый торгансыздыр инде. Атнага 2 тапкыр марш бросок була торганы. Шунда сенага үстек инде. Чик сакчысы солкын акыллы, чиста куллы һәм кайнар йөрәкле булырга тиеш. Ник дигәндә Чик буе ул иң җаваплы участок. Шулай ук иң кырысы һәм иң куркынычлы да. Беренче сызыкта ышанычлы, гадел һәм куркусыз кешеләр генә хезмәт итә ала. Трасакым сұртатқан шәстігін ғайны. Мужик кіші болып қайтасың енді. Шол. Бұңына қазір бейрем аллары жете башлағаштын. Ол чотлап тұрасың енді. Уже от чабышқа барайды міне. Уже көңіл, жүрек, ярсый. Пограничник Дзержинский еткен бет. С холодной головой, чистыми руками и нәрсәкәй. Ниле баш белән чиста күңелле булырга тиеш. Бик кешегә бик нык ышанычлы булырга тиеш. Ул алдакчы булмаска тиеш. Юкка барга алданырга тиеш түгел. Районда Чик сакчысы булып хезмәт иткән 800дән артык ир-ат яши. Хәрби хезмәттә алган күнекмәләр бүгендә ярдәм итә диyorlar. Бәйрәмдә бер төркем Чик сакчыларына, Чик буе гаскәрләренә 105 ел медале, рәхмәт хатлары, юбиляр афганчыларга хезмәттәш дусларыннан кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм узагында традиция буларак һәлак булган Чик сакчылары истәлегенә чәчәкләр, веноклар салынды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Якшәмбе көнне Мөслим мөхтәсибәте кыз балалар арасында Коръән уку бәйгесе уздырды. Бәйгенең максаты Коръән уку сыйфатын күтәрү, аны яттан белүне популярлаштыру, мөселманнарны бер-берсе белән аралаштыру, дуслык мөнәсәбәтләрен ныгыту. Бәйгенең тәртибе һәм нәтиҗәләре белән Гөлназ Җәлилова таныштыра. Елга бер тапкыр уздырылучы Коръән бәйгесендә 7 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге 26 кыз бала катнашты. Алар Коръәнне мәкамле итеп тәҗвид белән яттан уку буенча 3 номинациядә үзәрәк көч сынашты. Кызлар конкурстан тыш тагын бер сүрә әзерләп килгән иде. Коръән бит инде ул Аллаһы Тәгаләнең китабы. Коръән бу дөньяда безне алып баручы. Һәм дә инде Коръән бу дөньяда да теге дөньяда да нурландырып торучы. Һәм балалар менә Коръән өйрәнеп, Коръәннең мәгънәсен аңлап, Коръән белән яшәргә тиешләр инде. Балалар һәм аларны бәйгегә әзерләгән әти-әниләр, мөгаллимәләр Коръән уку бәйгесен зур бәйрәм буларак көтеп ала. Быелгы бәйгегә Мөслимнән генә түгел, Казан шәһәреннән Татбүләр, Тойгилде һәм Мәлләтамак авылларыннан да катнашучылар килде. Бер гаиләдән берничә бала катнашканнары да бар. Әлхәмдулилlah, бу хәтле сөенеш балаларның шушылай тырышып, матур итеп Коръән ятлап, тәҗвид белән сөйләргә тырышулары, 7 яшьтән алып инде сабыйларның, инде күңелләргә бу инде безгә шатлык, Аллаһның рәхмәте белән алдагы елларда да шушындай бәйгеләр оештырып, авылларыбыздан да балалар күпләп катнашып инде киләчәктә Аллаһның рәхмәте белән Коръән хафизәләр булырга насип булсын. Икән угымап килдем, әлхәмдулилlah. Алар бүген Коръән бәйгесендә катнаштылар. Бу бәйрәмне алар көтеп алалар. Бик кирәкле бәйге дип уйлыйм инде мин моны. Алар әзерләнделәр инде. Тырыштылар, конечно, каушыйлар. Әлхәмдулилlah сөйләп чыктылар.
Иң яхшы һәм дөрес итеп Коръән укучыларга кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Хәлимә Низамова, Зәкия Низамова, Һәдия Гайфиева үз номинацияләрендә җиңүчеләр булдылар. Бәйгедә катнашкан һәр бала бүләк белән алга таба да Аллаһ сүзләрен яхшылап өйрәнергә дигән максатлар белән кайтып китте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада спорт өлкәсендә игътибарсыз калмады. Узган шимбәдә яшьлек спорт комплексында медицина хезмәткәрләренең республика спартакиадасы узды. Зона турында Мөслим, Минзәле, Актаныш, Сарман һәм Ютазы район командалары катнашты. Медицина хезмәткәрләре мондый бәйгедә елда бик теләп катнаша. Сәламәтлек саклау өлкәсендә хезмәт куйганнар сәламәтлек һәм спорт төшенчәләре янәшә тора дигән фикердә. Без үзебез каршы алдык 4 районнан кунакларны. Бу инде Сарман районы, Актаныш, Ютазы, Минзәле һәм Мөслим районнары көч сынашачакбыз быел. Барыбызга да уңышлар телибез. Бик актив катнашабыз инде. Һәр елны бу бит республика күләмендә үтә торган бәйге. Без бүген Мөслим районында кунакта Спартакиада 2023 медицина работниклары хезмәткәрләренең ярышына килдек. Беренче мәртәбә. Без спортны бик яратабыз. Сәламәт яшәү формасы өчен көрәшәбез. Медицина хезмәткәрләре теннис, бадминтон, шахмат, канат тарту, волейбол, җиңел атлетика, йөзү кебек уен төрләрендә үзләренең көчләрен сынады. Сәламәт яшәү рәвешенә өндәү нәкъ менә табиблардан килергә тиеш дип саный үз эшенең энтузиастлары. Biz indi aşkına bulun kildik çünkü selametlik saklау ülkesinde tabiplar, varaçlar olar birinci orunda olurlar. Спартакиадаға енді көп еллар йөрибез, но Мөслим районында енді әле беренче тапкыр. Спортка килгәндә мин үзем бик нык яратам инде спортны, волейбол, йөгерүләр. Мөслим табиблары республика спартакиадларында гына түгел, район күләмендә үткәрелгән ярышларда да актив катнаша һәм призлы урыннар яулый. Бу исә җирлегебездә спортлы яхшылап шөгыльләнүгә бөтен мөмкинлекләр дә бар дигән сүз. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәләмова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.